Xeyirli sağatda, hürmetli dostlar, F vakıtı ödeşin başlap kete. Bizim tur efir telefonları öde gerişedi. 295-97-72, F qalanın kodu 347. WhatsApp anları 237-37-40-24-24. Hezen her vakıta kısa şıltıratılar kötəviz. Hem elbette yoma kundu, kiskihin, hez yal itinesin. Biz indi şunday şep kişilerini sakırığa geltileyviz. Hem bugün bizde konakta şu şep kişilerinin bir rette turgan kişi Azat Yihanşın, Azat Nazir oldu. Xeyirli kis, hedi ısın kөгілден ұшы студияла көруіме бек шатмын. Xeyirli kis. Azat ağay, xəlдәрігіз ғыммен нисек, нендей іштермен шығыланагыз, yaz bitindi, yaz бұғас яңылық bitindi. Ғыммен әйткенде, хедін ескі тұйғызды білгізі келем. Нихәлігіне деп ғұрышалар әр вақыт тегер Әмиғалиптің шиғырдары ескетіп келіп түші. Нихәлігіне язғы аққайын, келдім хиңе, келдім дұсқайым, ағынып келдім, хине көрерге, ғырап, хәлкәйіңді білерге, деп. Яз келе дегенде сразу юристерні қиздап түлінші. Яз келе. Бізді ұрамда байрам көлмек. Рүстем Халиловичтің даярдары. Ғыммен, біз әзі алдан бетінде ярысы, бірінсінен, екіншінен актер, хәзірінде режиссер етіп біләуді бетінде. Мұна ұшындай несек әйтерге басмалар бойынса әз барағығыз. Мұна әйленіп қайтқы келе нешлептір шулық хикәнін сейілдарға. Хикәнін сейілдар, онды баймақ қала әтіп әйтейік мекен, баймақ сибай елдар әтіп әйтейік. Әз мұна баймақта бірінсі адымығызы шанығыз деп әйтсем, дұрыс болар ма, жоқ ма? Дұрыс болар, әлбетте дұрыс болар. Баймақта башланды енді ол. Әмі ләкин театрдарда мен қараманымда, көрмәнімде бір 5-ші класста мекен әсейім театрға алып барды. Сиба театр келгейіні, Ардыкаға енді. Үш қайын тұрайыны, шуны есікте тұрып қалды. Шунан ғымымен яратмай қайттым. Әсейім үндөштім енді. Мені бір вақытта алып бүттен театрға үйретме, яратманым. Ішлептір, қабыл етмәнім. Нүйсін әйткені қадір әйте алмайым. Әлі үш қайын мекен, шүтті қамаусаны мен әлі немеге білмеймін. Шунан мұң, әлбетті ол вақыттарда мен шығырдар яда тұрғайным, өдемсейінді, ана бір кімді білмәні, өдімдің дәфтәрін бола тұрғайным, блокнот дейдермі. Шунан мұң, өлік бетінде шығырды ядыған, қадір бірі көріп қалға, Оят көк. Хинтігі немеке, несеге айталар әлі, тіге романтик. Романтик. Абында бет хулигандар бетінде. Хулиган романтиком не может быть. Туханы сыйлдар бетінде. Хикәнінсі сыйлдар. Хикәнінсі, туханынсы туғыр. Хикәнінсі сыйлдар. Сенке 1909 хикән хигенсі елда мен бүттім мәктепті. Шул вақыттарда. Әлбетті бар-бір ерлай тұрғаным гитарамнан. Орамда біздегі Чикмаревский бола тұрғайны. Чикмар, Баймақтықын. Кімдер бізді Баймақтан қара отыра бүті әлі аңлайды. Чикмар. Уақыттарда біз шул практически Баймақта тұта тұрғайны көді біз сәйінді. Чикмарды тейіп кіна қара. Сонан хүн әлбетті шығырдар яда тұрғайным. Чикмар тұрандала шығырдарым бар бір ерім. Хунан хүн бір айрат валюлин, мұна қадырге саят өкіміндәлі Евразия, Ақинды түркіміндәлі болды, гитарист келді бетінде. Олың сәсілі Баймаққа келіп түшті бір егет. Баймақ үсін ол? Үсін ол. Неме болды әлі ол? Тұзы бұл қатын келіп түшті. Тұқмараға керек бұна қадар. Қадыр, гитараның тұтқайны енді бұл айрат көрсеткені аптыраннықта өйдік. От, бәрі бетінде. Бұл техник яқтан енді. Онан бір, ладно, ана. Қадыр октябрь газет бола тұрғайны. Әлігі уақытта бар мекен ол? Йоқтар енді. Октябрьский знамя. Қайдан болған енді. Қадыр Баймақский вестник деп отыр. Шунда объявление бетінде. Набирается набор вокалистов для создания вокально-инструментального ансамбля. ВИА.
Ярай, хәзер мин тулкынланып бардым, шул айрат битендә, тыңлайдар битендә. Йырланым бер 200 йырымда йырланым үземдекен, и эләктем. Шулай эләгеп, йырлай башланык. Һәм запистарда бар. Ул минем запистарда кемдер миңа ебәргән Исебайдан табып, катушкадан тапкандар. Тимәк, бұл цифрлаштырылганмы? Да, и ебәргәндәр, Азат, слушай, это те времена, Алтын фонд бит инде ул. Да. Хәзер мин дә аптыраным, вакытларда тавышта икенче төрле инде тормышка караган вакыттар үзенчелекле булды бит инде. Вот, ничек әйтәләр, мировоззрение, мироощущение, униты яшьтә инде булган инде шул. Протестуешь, не учите меня жить, я значоктар тагып йөреп. Шул. Рок-фестиваль була торгайны, шуга әзерләнеп йөренек инде тулкынланып. Шул рок-фестивальгә баргайнык бер вакыт. Сибайга. Минем йөрем бар бит инде. Утро настает на кресле, я пасмурный день. И дождь нас ждет, на улице мой дом под цифрой номер 2, там моя толпа, не хватает меня. Шундай тематикалар. Ну, тематикалар, но анда тоже проблема үзенеке бар, үшінші куплетында. Буштан-бушка язмайым инде. Ул вакыттарда, әлбиттә, Виктор Цой. Шуга подражать итептер инде, язганмын шигырьләрдә. И шул сыгыш эшләгәндә инде Беренче урын алдыгыз? Юк. Аныны исләмәйм. Юк, беренче урын алмадык. Ана шуны исләйм, бер жюрила нишләптер әлегә хәзер аптырап утырам. Ул нишләп курайсы егет микән? Ул вакытларда егет булгандыр инде. Ул вакытларда миңа мужик булып күргәндер инде. Жюрила утырды рок-фестивальдә бит. Шул егет хәзер бардыр инде, ул мине исләмәй икән вообще. Хәзер миңа әйттеләр, шигырыңды яз нимәгә? Дәфтәргә. Яздым, мин куанып киттем бит инде. Унан мине сакырып алдылар шул егет, әйтте. Бүтән бер вакытта ла, бер касанда бер ердә лә бу йырыңды йырлама тинлә куйды. 12 яшьлек егет, мин, малай. Амбицияларга зур. Үпкәләшник булды. Сөнки рок-фестиваль. Аңлаган кешеләр килергә тиеш. Кубань дигән автобус була торган иде. Шул Кубаньда кире кайттык без. Тәҙрәгә Сибайдан, шул Сибай Баймак юлында. Тәҙрәгә карап кайттым. Илаһа килде. Сөнки нишләп безне аңламайҙар. Яшьтәрҙе дигән. Әлегеләр проблема детей и отцов и детей дигән һәр вакыт булды бит инде. Шул. Әмма ләкин кулымды төшермәнем, әлбиттә. Аллаһ Тәгалә үзе менә барыр сәнгатькә шул алып килеп, тыгып мине, күпме мин шунан касырга уйланып шул сәнгатьтән. Юк инде килеп сыҡманы. Шул. Мына беләһегеҙме, мин Баймаҡта, мәсәлән, йәшәүселәрҙән дә ишеткәнем булды. Азат Йыһаншин бит ул беҙҙең егет, беҙҙең АТП-ла эшләне тигән хәбәр бар. Шул ысынмы, юҡмы? Ул хәбәр ысын. Ысын АТП-ла эшләне, мин бит 10 класстан алып ГПТУ-га индем. ГПТУ-га индем дә шул поварлыҡты бөттөм. Һәйбәт бөттөм мин ГПТУ-ны. Шул хатта укытыусылар ебәргәйнеләр мине, әйҙә, Азат, 3 егет беҙ уҡыныҡ, 2 егет Сибайдан булдылар, Артур менән Славик, һаман да исемдәрен. Беҙҙе ебәрҙеләр нәмәгә, Магниткә, уже теге ресторанный работниктарға, потому что бик һәйбәт уҡыныҡ инде. Белемде камиллаштырырға. Әммә ләкин шул практикала йөрөгәндә, сағат 4-тә торырға кәрәк, таңғы арыным. 2 сутка эшләйһең, 2 сутка ял итәһең, арыттырдылар, шунан уйлайым бит. Неужели Азатқа бер вакыт шулай таңғы 4-тә торып, аш пешереп, ялҡау уйлайым. Хәҙер уйлайым, нимә эшләргә? Әлбиттә, атайым главный инженер автотранспортный нәмәнең булғас, предприятиеның, механик бит инде.
Қанда бардыр инде үземсә автошколага бардым. Элек бит хәзер укымайлар, бер ай праван көсәлә. 5 ай укыдым. 5 ай укыдым 3 категория. А, Б, С. Шул бүткәстә атып алашларым летчик дигән кушамта баранда, теге летчик, теге отпускага киткән егеттәр, уларның машиналарына ултырып йөрүһең. Атып алашларым водитель булып. Анда үзләренең мажаралары булды, үттереп. Шул. Анда егеттер генә булган. Ана шул атып дигәндә. Ана шулда бер хәзер эшләй микән, юк микән? Ришат дигән егет, камазист. Тыула ултырган икәүләшеп. Шул вакыттарда Ришат миңа геләйтә торган. Ул миннән олорак булды. Азат һин водитель, ул вакытта водитель дигән һүз юк иде, шофер. Һин шоферга охшамаганһың. Һин бер артистка охшаганһың. Шул нишләп укырга инмәйһең дип миңа. Йөр куйса, минең өчен ул вакыттарда артист дигән һүз, сәнгать дигән һүз настолько рус әйтмешләр недосягаемый бер планета булды. Үзем өчен йырлайм, шуны йетте дип уйлыйм. Барбар минең теге хыялдарымда икенче төрле хыял була торганы, мин аны ашырыр идем. Дальнобойщик булырга теләгән, Сов автотранска утырырга. Вот, әмма ләкин яшьтәрем тулмаенса, 24 яшьтә генә правага бирергә кирәк. Шуны көтеп йөргән мин. Бирәм, укып бетәм дә шул Сов автотранска бөтә Советский Союз буйлап йөрермен дип уйлаганым. Шул хыял ине миндә. Бу сәнгать институтына инергә. Ана шул Ришат миңа. Шуның Ришат аркасында. әйтте, отпуск вакытында нимә эшләйһең ди? Мин һин карале, барып карале шул Өфөгә. Үтерең, үтмәһәң юк диме. Хәзер шуттыр отпуск алдым бит инде. Гитарам бар бит инде. Бер нәмә белмәйм. Киттем Өфөгә. Гитарамды тотып. Шулай буна нисектер инде китте. Бу вакыттарда сәнгатьтә, театр факультетында набор күбине. Чөнки даже алдамайым, бер урынга 17 кеше булды. Группа 10 кешеләп кенә ялар бит инде. Нинди популяр сәнгать, театр дигән әлеге вакытта түгел. Баһасы төште. Анаһын һөйләп тормайым инде. Ул отдельный тема вообще. Шул. Әмма ләкин шулай булды. Вот инеп киттем шулайдыр, нисектер. Китте, барды, менә театрда килеп бәлектем. Һез шул монда укыгыз бит инде. Һәм инде Мәскәүдә лә укып сыктыгыз. Мәскәүдә укыганда, гомумән әйткәндә, кире Башкортстанга кайтырга уй булдымы әллә? Булды. Мәскәүдә калырга? Булды, юк, булды. Чөнки нисен әйтәм? Нимәнән башладык? Баймактан башландык. Шуның тамырым Баймактан. Тамыры Баймактан. Үсем Баймакта, шулаймы? Моны хәзер алып карайык. Баймактыклар Өфөгә килә, мегаполис дип. Өфөлә мин булһам, мин шу туһам, ошонда мин Мәскәүгә китердем. Мәскәүдәкеләр мин беләм. Дусларым күп мәскәүскиләр. Уларның балалары я Англияла, я Францияла, Европага карайлар. Шулай булыр иде. Тогда можно было бы обсуждать. Әншә Париждыклар һәм инде шул ук Великобританияларга укыгандар кире Баймакка кайтмайдар икән дигән хәбәр бар. Монда бит инде түгәрәк булырга тиеш. Юк, һин беләң ул кешеләрне. Кайтмагандар. Юк, Фатих, бер нәмәне вакыйганы әйтәм әле. Буна дөрес әйтәм. Бер Израильгә бардым. Ял итәм дип. Израильдә мине төрмәлә ял иттерделәр. Бана. Төрмәлә утырып сыктым. Нишләптер, әле исемем охшаманы, Асад дигән нәмәләр микән, белмәйм. Улар бер нәмәлә әйтмәй таможняла. Алып киттеләр дә шул, йөреттеләр көне буе һәм шул төрмәгә ябып куйдылар. На депортацию дип, шуннан миңа төрмәлә кешеләр әйтте инде. Төрмә утырган кешеләр. 3 сутка утырдым. Моны Родина дигән понятие. Шул хәтта Родина дигән понятие. Мәһин әйтәң бит. Паспортыңды алалар, телефоныңды алалар. Һин белмәйһең. Телдәрен дә белмәйһең, нимә һөйләшкәннәрен дә белмәйһең.
пустыня буйлап хин өйрөттүлөр, әле аталар, әле продажага алып баралар, хин билмейин, бир нерсе билмейин. Хин юкын бул дөньяда улар өчүн. Юк, китти киши и пропал без вести. Шулай күпме дөньяда хәлләр була. Әлбәттә, куркытым. Потому что от неизвестности диләр бит. Именно аэропортка түнүн мени уяттылар. Турмала. Нафык тениләрендә белмәйһең. Кайда алып китәләр, нисек? Машинага утырттылар да, төрмәнең машинаһына. Һәм киттек опять пустыня буйлап кайдалар. Әнимәмен бетеп куйды. Аэропортка алып килделәр. Аэропорттың башкаһын күргәс, куанып киттем. Әмма ләкин куанырга теге вдруг нет. Вдруг нет. Шуннан алып килделәр. Именно шул иң мөһиме. Аэрофлоттың самолеты тора. Флагты күргәнем, үзебезнең теге кабинканың астында российский флаг. Күздән яшьтәр килеп сыкты. Шунда гына шул настолько Фатих мына, думаю, пусть кричат у Родина. А она мне нравится. Вот какая бы ни была, что бы в ней не было, но это моя Родина. Именно onu яратамын. И бер вакытта ул үземнең илемдән бер ергә сыгып китмәем. Нинди генә мажаралар булмаһа, бунда минең ата-бабаларым, бунда минең кан, бунда минең янем, рухым. Ноль. Ул тегендә инсит кеше. Янең адашып йөргәндер. Бушка әйтмәйләр бит инде, сит илдә солтан булганса, үз илеңдә олтан булды. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. 295-92-72, ФКларның коды 347. WhatsApp андары 237-24-24. Без инде тура эфирдә эшләйбез. Бүген бездә кунакта Азат Яханшин. Барлык хөрәүләрегезне, сәлам һәм котлауларыгызны җиткерә аласыз безнең тура эфир телефоннары аша. Без инде һава торышына күз алып үткәндән соң кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Баш гидрометодиктар хәбәр итүләренсә, иртәгә 18 апрельдә республикалы һәм Өфөлә көндең аязайсан болытлы, башласа явым-төшемһез булуы көтелә. Ел көнбайыштан һәм көньяк-көнбайыштан талган. Һава температураһы республикала төндә 3 градус йылынан 2, урыны менән 7 градуска тиклем халкын. Көндез 11-16 градус йылы. Өфөлә төндә 0 градус тирәһе булһа, көндез 14-16 градус йылы булуы күзаллана. Надежные, перспективные, выгодные вклады от банка Уралсиб. Откройте вклад сейчас и получите ставку до 10% годовых. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Мәжит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры 20 апрель 40 елдан һуң Еднәкәй музыкаль комедияһы яна сәхнәлә. Премьерага рәхим итегез. Наш пакет круче. Чем же? У нас быстрый интернет, мобильная связь и ТВ. И у нас. У нас классный видеосервис. И у нас 5 видеосервисов. По цене обычного пакета.
У Ростелекома все цифровые услуги и сразу 5 популярных видеосервисов в одном пакете. Давай дружить. Ростелеком. Технологии возможностей. 6-7 мая. Уфа-арена. Первенство России по ММА. Более 150 сильнейших спортсменов. Почетный гость. Президент Союза ММА России Федор Емельяненко. Подробная информация на сайте ММА РБ. Народная артистка Людмила Николаева и ансамбль «Русская душа». 22 апреля. Уфа. Дворец молодежи. 23 апреля. Туймазы. ДК «Родина». Надежные, перспективные, выгодные вклады от банка Уралсиб. Откройте вклад сейчас и получите ставку до 10% годовых. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Xeyri sağatda hürmetli dostlar, yağın kuşulğandara qabatlap ötəbіз. Şu vaqtı tapşırığın tыңлайығыз hem qarayығız. Biz her vaqtdağı saat tura efirdə işləyimiz. Bugün bizə qonaqda Azat Naziroğlu mana hiңа. Yehan şunagay. Biz aldan hüləşip ötdük bitində baymaq turağında. Nisek ğımman etkəndə бұл ижатқа келгенігіз бойынша. 94-ci yılda мен білуімсе, бұл сәңгат академияны ғыз тамамлайығыз. Hem қазіргі Төвете егінді Milli Eşler Teatrına келәғыз. Үші арауықта алып қарағанда, бұл арауықта нендей эштер алып барылды? 94-ci yılda bütkәс, ул вақыттарда әйтәйік Milli Eşler Teatrы юқ ені. Театр юного зрителя енінде. Тюз деп аталайын ол ілік. Онан мен 94-ci yılдарда Сретамақ театрында ішлеп кеттім. Онан егеттер келділі мені, одақ ішлеманым, Ақйонды түркімі ұлақыттарда популяр ені, Азат әйді қайт кері өфіге, барағында организуем деп, давай қайт, шул алып кеттілер енді, еш сақтар бетінде, кәләш менен, онан қайттық та, шул ерлап ерінік, онан мана елімда, Уйсырмышымда мәрхүмкәй Азат Ахмадулович Надыргулов сұраны. Мені сақырды Тюзға сақырып, менің мені өйләшіп директор белән Азат ердар аңлашыла ул, ерларың. Әмә һин актер булырга тиешсең. Һинең һөнәрең актер. Давай кил. Дип, һәм общежитие беріп, мені заманивать еттілер. Бұна, біздің бетінде мүмкін бұхай, біздің плазмаға берауыз, несек берауыз, біздің бар актер іші башланған сақта, хәздің бір еріғыз бар. Біз шул ерді ғына тыңлап өтті кәвет бұларына. Мүмкін бұха? Йоқ, оят түгіл. Оят түгіл, бек матыр. Әдегі қарап өтейік шол. Оят болмаймы менге. Толышқан тәнім Кемгені татыр туймайса Бұл ғыттым бүтәтімін Өзіңді түзмәй күтәм Шул бір әхікліңді Yazın hine anılar ege Şul mənim büyüklüğün Hığılıp tügel Xağınım İtləsin Şudanındır Dur tabında Dindey bulup kütkenmelim Ulu his əhle qargış Torbanandığan yıqqızday Qağılamahım Hukmaktan muatlığım Yazmışına sabah
Мына ушундай видео тапма. Biz izlep taptık. Кереккенмен бит әйберләрдә безнең Аллага шөкер фондта хакланылган. Мына ошо клип турында әйтеп үткәндә, бу клип ничәнче елда төшерелде? 95 елдардалар инде. Это примерно шулай. Мынан тыш тагыла клипта төшерелде бит инде бит. Акъюндуз төркеме менән. Бар бер где-то 5 клип бар микән ул? Кай, аны кем ханаганды инде? Кайдалар йөреп яталар ул YouTube'та. Мына ер әлбиттә үдегез башкарагыз бит инде. Үдегез язагыз. Бунан тыш кимдәрдән йырзарын һез үдегез үдитеп тыңлайсыз, гитаралау уйнайсыз? Әлеге вакытта менә. Юк, мына шул алдан әйтеп үттек бит инде. Кино дип бул инде яшь сактарда дип әйтәйгәндә. Адак бул тәм музыкага үзгәрдеме, юкмы? Хәзер әйтәм, минем сителдән Крис Ри, Dire Straits. Аны белгән кешеләр, бәлки тыңлаган кешеләр бардыр. Шулар охшай торган. Чөнки уларның менә Dire Straits'тың музыкаһына килгәндә инде уларның фәлсәфи мелодиклары. Йырга теге мин генә түгел йырда. Әмма һинең менә уйлаган вакыйгаларыңды я гитара алып китә, я флейта алып китә. Миндер күктәргә алып барып, яһандарга осырып кире кайтала. Һәм әйтә, хәзер һин өндәш. Шундый нәмәләр. То есть рус әйткәндә мне нравится рассказывать. Потому что бары мен йырсы түгелмен бит. Шуңа ул теге задача торманы минең, максат булманы теге мен йырсы ул теге нишләптер тормышта буна үзе-үзеннән килеп сыкты ул. Димәк, бердә дә пландала булманы, йырсыла булган тиген утырдык без ул вакыттарда Уралтыла белмәнем, Роберт Улдашев та белмәнем. Шул туган көндә сораштык бер Гульфия Рафикова дигән актриса менә Академ театрында эшләй. Уның туган көненә сакырган, шунда бер-беребезне күрдек. Һәм мин гитарала уйнап, шул Урал миңа тәкъдим иттеләр. Һәм мин кайттым Апшителга, шул нишләптер Рәми Гариповның китабын алып, бер төндә шул 2 йырда шул уңга сорашу. Хуш бул инде, хуш йөклем дигән шуны яздым һәм инекәй мин аллара китәм шул йырда. Шул Уралга күрһәтеп, запистәр эшләп дөньяга күрде инде. Шул популяр булып киттеләр нишләптер. Һаумыгыз, Айкызы киноһында төп кыз героиня менән һөйләшеп йөрисезме, юкмы? Бәйләнештәме дип сорагандар безгә. Стәрлебаш районыннан Алик язып үткән һәм инде йырын йырлаһагыз ине Айкызы киноһында бик матур дигәннәр. Бул инде Эльмира хакында барамы? Эльмира апай. Бәлки Эльмира. Юк. Biz onun менән осраштык, менә ышанаһызмы юкмы шул кинолагына. Менә нисә елдар күргән дә юк. Кайда? Филармониялар эшләйчек. Димәк, шунда гына эшләнәгә дә һәм инде юлдар таралды инде, аңлашылды. Һәм китек артабан. Так, китек артабан. Азат агай, һезнең фильмдарыгызды яратып карайбыз. Һәм инде картина рәхмәт дигән. Шулай дип язылган. Аңлаган хагызда дигән үтә. Рәхмәт. Һәм инде достар, шундай үтенеч бар һезгә, һез безгә аудио форматта хәбәрдар монда ебәрмәгез әле. Без аларны кызганычка каршы эфирга сыгара алмайбыз. Шуга безнең тура эфир телефонына бар 295-92-72 Өфөкаланың коды 347. Менә WhatsApp хандарында үзегезнең SMS хәбәрдарыгызны язып таглагыз. 837-840-24-24. Шуга әүземрәк булыгыз. Без бөтә булган һорауларны тура эфирда yetkерербез. Бунан тыш без бит инде гитара менән башланып китте. Мин беләүемчә, бу беренче гитараны һезгә әсәйегез сатып алып биргән. 4-нче класста булды ул хәл. Чөнки минең образование юк музыкальный.
Шул урамда вис егеттер уйнай бит инде. О, әсәйем минем. Мәриям. Сафарова. Сафар кызы. Гитара юк инде, әмма ләкин теге уйнарга килә, шул әсәйемнең артыннан йөреп, бәлки үзе лә күргәндер инде минең теге теләкләремде шул хатып алды инде. Миңа 14 һум ине ул вакытта гитара. Шул гитараны тотып, шул бөтәһелә нименән өйрәнә шул кузнечик инде тин. Траве сидел кузнечик. Тин. Өйрәнгәнем шуны, барыгына күрһәткән булам. Шул һәм шул безнең Чекмалда бит беседка була торган, анда егеттәр, олорак егеттәр йырлайлар, шуларга карап, хокланып. Өйрәнергә инде. Шул кайтагында шул ниндәйдер аккордлар миңа язып блокнотыма инде шул өйрәнеп утырам инде өйдә. Шул әмма ләкин гитарага килгәндә мин гитарист түгелмен. Какой-то мына әйтәләр бит этап булды ул. Әмма ләкин ул ташланып китте. Вакыйга минең гитара, музыка дигән нәмәләр һәрбер нәмәнең үз вакыты булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә лә миңа һәрвакыт әйтәләр, Азат, нишләп концерт эшләмәйсең, сольный концерт. Сольный концерт эшләү өчен йырсы булырга кирәк. Чөнки Мен шунда һорау барлык әйлә. Һез бит инде иҗат менән шөгыльләнәгез, төрле театр, хәзер бит инде үзегез режиссер буларак та эшләйсез. Һез романтикмы, юкмы? Шундай һорау. Романтик. Бу кемдән килә икән? Атайымдан. Шулай дип уйлайсыз. Атайым минең. Мына карагыз. Ой, вот. Мына папа был крутым романтиком, да. Минең атайым, бер вакытла онытмайм, бер вакыт Ирәндектең таударына мине мендереп, шуны һүзләр әйтте. Ул вакытларда мин малай инем. Бер где-то 16-17 яшьләрендә. Улым тей. Күрәһеңме? Теге агурсларын сыгарды инде төшәне, шул тиклем шунда яратты ул культура дигән нәмәләр, нәмәләр төшәп, эшләп матурлана инде. Эстетика булырга тиеш. Эстетика булырга тиеш. Һәр вакытта эстетика булырга тиеш улым. Шулай булырга тиеш һәр вакыт. Онан шуны ул вакытларда мин как-то игътибар итмәдем ул һүзләренә. Әмма ләкин менә хәзер вакытлар үтте, аңлайм. Нимә әйтергә теләгәнен. Улым тей. Күрәһеңме менә шу булытларда? Күрәһеңме менә ошо күлдә, граф күле күренә. Күрәһеңме ошо урмандарда, таударда, коштарда, күктә күрәһеңме? Улым күрәһеңме? Күрәм, тим, күрәм. Күрмәм тип кенә кара. Тукмалаңыз. Күрәм. Менә улым тей. Менә ошо барыгында мин һиңә бүләк итәм. Бара. Ул нимә дип әйтергә теләгән? Бул дөньяга акса, материал яктар мөһим түгел. Һәр бер көндең бәхетен табып, мөхәббәтен табып яшәргә кирәк. Һәм Аллаһка Тәгалә рәхмәтеңне әйтеп, һәр көндә менә шулай тере булып күзләреңне асып күрәһең, ишетәһең, һөйләшәһең. Үзе бер бәхет. Шул бәхет түгелме? Әлбәттә, әмма без шуны тапап китәбез, аңламайбыз. Кеше без шундый хайван бит. Шашкан, мин әйтәм, ошо планетала Ер шарында иң алама бактерия кеше бактерия. Шул тиклем Аллаһ Тәгаләнән бирелгән матурлыкты кешегә аңламай, тапап китәргә китте, игътибар итмәй. Һәм белән шуның өчен мин теге спектакльләрдә эшләгәндә шул щепетильный тизәрмен, шул вакыйгаларда ихтирам итәм бит, игътибар итәм шул вакыйгаларга. Һәм әлбәттә фикеремдән югалдым. Атайым әйтте, улым. Ул нәмәне мин һәр вакыт әйтәм. Бер ике алгайным, әсәйем собраниен кайтты елап. Ана улың укымай, ике алган собраниега миңа оят булды, әрләнәләр. Ана улыңа бер өндәш. Атайым тавышы гүрин атайымның. Улым! Кемла?
Hemle. Divanda otura bildim. Sonra öyle şunu karşı dur. Durdum. Korka turgaydım men ataydım. Onu şulay bulurga teyiştir indi. Malay kişiler, ул kişiler ataydan korkırga teyиш. Hürmet etip. Atayım. İki aldın mı? Eğitim. Yaray. İki... Yaray, normaldir, ne eteyim ben. İki... Yerimde ol. Kişi bu, hem? Bu vakitte sen ne demekti? Anını etlemeyi. Buna şu fraza, вроде бы простая. Флагман болып кетіп бара менің маяк көк. Кіші болып қалулам. Ике, бишме, үсме. Это далеко не характеризует человеческий образ на этой планете. Абсолютно никак. Шулай. Һеҙҙең менән килешмәй булмай аздагы. Сөнки бында Азат һеҙҙең йырҙарығыҙҙы ныҡ һағынабыҙ. Аҡйондоҙ төркөмө ниндәй саҡтар ине? Нишләп ретро йырҙарығыҙ менән концерт ойоштормайығыҙ? Сибай Баймаҡ яҡтарында һеҙҙе көтөп һағынып алабыҙ. Сибай ҡалаһынан беҙгә Айгөл еткерә шундай хәбәрҙе. Һорауға яуап бирергә кәрәктер ҙә тип уйлайым. Концерт ойошторорға уй бармы? Баяғы ғына әйтеп киттем. Мин бер ваҡытта ла теге йәбешеп ятмайым. Булған йырҙар яҙылған элек. Һәр бер нәмәнең үҙ ваҡыты булырға тейеш тип уйлайым. Һаман да актер булып эшләгәндә актер булып эшләнем. Әлеге ваҡытта ла мин әйтәләр нишләп уйнарға килмәйем. Юҡ, килмәй. Һәр беренең үҙ ваҡыты була. Ҡалһын, шул иҫтә тороп ҡалһын. Сығыш эшләймин, әммә ләкин һирәк кенә между собойчик тиҙәрме? Тегенә бында саҡырһалар инде. Шул бер проекттың берәү бар бит инде. Эх, өс егет тигән. Был проект шундай бик ҡаҙанышлы, кешеләр күп килеп йөрөнө. Был проект ҡыҙғанысҡа ҡаршы ябылды бит инде, ябылды ла түгел инде, туҡтатылып ҡалды, тиһәк дөрөҫөрәк булыр. Нишләп туҡтатылды? Юк, ул үҙенең эшен эшләне, етте. Хәҙер бит ул ваҡыттарҙа йәшерәк булдыҡ, энергия икенсе төрлө инде. Ул проект шул алалар, шул өс егетте иҫкә төшөрәләр. Как будто бы инде шул әллә инде бер просто прям шедевр. Егеттәр, ҡыҙҙар, давайте прекратите. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мультфильм. Хәҙерге мәлдә эшләмәйҙәр бит. Саҡ беҙ хулиганить иттек егеттәр менән. Бына бит, бына шул етмәй халыҡҡа. Халыҡсанлыҡ булыу етмәйҙер ҙә тип уйлайым. Минеңсә тип уйлайым. Сөнки мөмкин булһа, әйҙәгеҙ, беҙ аны бер өҙөгөн саҡ ҡына ҡарап үтәйек. Плазмала беҙҙең бар ул. Әйе. Минең күңел ayım, һин күрәһең ғашиҡ янымда, янымда. Һинең Худа, минең күңел ayım, һин күрәһең ғашиҡ янымда. Тау шишмәһәң, йөрәк моңон тыңлай, ярып аҡҡан ҡайнар ҡанымда. Шишмәһәң, йөрәк моңон тыңлай, ярып аҡҡан ҡайнар ҡанымда. Ишетмәгән шишмә бандай моңдан, тынып ҡалдың тәрен һуғышта. Ишетмәгән шишмә бандай моңдан, тынып ҡалдың тәрен һуғышта. Я Хоҙайым, нисә быуатығым, тәүҙәптер мин тындым һағышта. Я Хоҙайым, нисә быуатығым, тәүҙәптер мин тындым һағышта.
шундай моңсыған Хинің юрек, минің көңіл қылым Мына дөресен әйткәндә, ошо йыр минең иң яраткан йырларымның бере булып тора. Был беләгезме? Мин хатта кайвырында мына радиога китеп барганда кайвырда куялар бит инде. Мин хатта шуга рәхәтләнеп торып, тау шишмә дип, үземнең тавыш юк, әмма ләкин йырларга килеп кенә тора. Фатих, я не попсовый. Мына попсовый йырдар бар. Илайым, йырлайым, күңелемә һыймай, нурлары тирә-якка, да. Шундай нәмәләр бар бит инде там. Шума, хина, тау шишмә. Попса такая некая. Ну, это не мой вариант. Удивительно, мына халык ярата шул йырларды, мин яратмагам. Мин уларны йырламайм да. Алдан әйтеп үттегез бит инде, тагыла Татарстанда нисек һез яратмаган йыр шундай өскә популяр булып китте. Оны бында ла белмәйдәр ул йырды. Да, был такая. Шуга мына мин әйткем килә инде, нишләптер Үзегез яратмайгыз, әмма ләкин башкарагыз, ул хит кайларына китә. Мына ошо йырды мин инде яратып торып тыңлайм. Тагыла, добрый вечер дигән. Удивительный собеседник в вашей студии сегодня дигән. Спасибо вам дигәндер. Һезгә рәхмәт белдерәләр. Спасибо большое. Һәм инде Азат Надирович, хоклангыз, акыллы кешегез, иҗади уңыштар, югары казаныштар юлдаш булган, сәламәт, бәхетле булыгыз. Гүзәлия безгә бу хәбәрне әйткән, стәрел тамактан. Рәхмәт. Безнең бит инде бушка гына бында гитара түгел. Был гитараны әлбиттә мин хатта эфирга сакырганда ла Азат агай гитараңды тотып кил дидем. Был әлбиттә гитара, мин беләмсә был бүләк егет. Мына гитараны тотып кил дигәне Фатих, мин бит инде гитарала күптән уйнаманым, белмәйм. Һәм ләкин бу мына яңа гына гитара. Так. Тулкынланам нишләптер? Тулкынланырга кирәкмәй бөтенләй дә. Рәми Гариповтың һүзләренә ул опять-таки фәлсәфи йыр. Барына үтмәйсәк, һәм ләкин яшь сактарда нишләптер шул Рәми Гариповка мин ябештем, охшаттым үземә күңелемә. Гел үлә торган Рәми агай тере булһа ине, без уның менән бергә шул тиклем дуст булып йөрердек дип уйлыйм. Сөнки уларның шигырьләрендә алдау, ниндәйдер иллюзия дигән нәмәләр юк. Күңеленнән, каннан язган һәммәк менә шул тиклем. Ладно. Мин төшемдә үлгәнемдә имеш, һин өстемә тупрак ташлайһың. Яратудан янып күнегәнемдә, шунда гына аңлай башлайһың, Һин ташлаган бер усдымлы тупрак, утлы сәскә булып аталам. Йөрәгемдән сыккан күз яшьләрең, хугарырга уны акала. Тик күңелдә бик аңланың һылау, һау берәүсә кәрәк һылгас. Үт йотканда кәрәк мөхәббәтең, нәфрәтеңдә етә һуңлагас.
Афарин. Шундай шапир. Әлбетте, һәрбер Мин искә төшереп ултырдым. Иже что? Мына һәрбер йырлаган йырда ниндәй дә булһа фәлсәфәви яктан, мәгънәһе яктан, димәк, һүзләрен иң беренче эзләйһегез инде. Һәм бу һүзләренә ярашлы музыкалар куярга. Бушка гына әйтмәнегез бит инде, сител музыкаһында һавага менеп китәргә, яһә кире әйләнеп кайтырга дигән теләк менән бу музыка менән яшәйһегез инде. Фатих кызы ул музыка ялганда менә нишләптер ул вакытларда безне бит кабул итмәделәр өстән. Чөнки безгә әйтә торганнар, һез башкорт моңын булып йөргән егетләр, йырламагыз дип. Шуңа карамастан, шуңа карамастан, мин урыс мәктәбен беттем бит инде. Урыс садигына йөрендем. Башкорт телен белмәгәнем үз вакытында. Әмма ләкин менә кан, ян, үз эшен эшләй барыбер. Элек теге курай дигән менә аңламай торганым теге. Әмма ләкин совет замандары булды бит. Теге приравнивание булды, шундай вакыйгалар булды тарихта инде. Әмма ләкин менә барыбер улыга хайын шул әлеге вакытларда мин халык йырларын яратам. Халык йырларын мөлкибән итеп тыңлайм, курайды тыңлайм. Әмма хәзер йырсылар күп ул. Шәп, матур йырлайлар инде, тавыштары, әмма ләкин шуны әйтәм инде. Шул радионы тыңлап барганда яки егетме, кызлар йырлаганда шул тиклем охшатам, әмма ләкин кем йырлаганын белмәйм, әйтмәйдер шуны. Барып шул дискын алырным бәлки, белмәйм моны кемдер икәнен. Шуңа гыйды, янем көй, нишләп әйтмәйдер икән, нишләп әйтмәйдер, нишләп информация юк. Элек бит инде концертлар оештыра торганнар. Шул йырлай, шундай йыр, мәсәлән, нигә? Biz hizmə kilişəvdə əlbəttə. Bundan tış tağıla harav kilip etken nindey yer tınlap ultıram baymaqtan Zəlifə ilap тұрып tınlap ultıram deyip yazğanlar. Yerдің ismin haraydır? Min tüşümdə Rəmi Qaripov. Min tüşümdə. Обычно Rəmi Qaripov'ın qayı bir şiğirdары isimləri yox. Звездочка менән куйган, әмма ләкин мин үзем исем бирәм, шул беренче юлынан мин төшемдә. Димәк, буны бер кайда тыңларга буламы тагы? Ул яздырылган бар, ул фильмдан бит ул. Булат Юсуповтың «Стеклянный пассажир». Шунда бит яңгырай ул йыр. Димәк, достар, әгәр дә тыңлагыз килә, буны интернетта таба алаһыгыз бит инде. «Стеклянный пассажирда» шул. Һуңгы елларда шундай шәп итеп торып, менә мәсәлән шул мин Стәрлетамак турында беләм бит инде. Һез Стәрлетамакта әз генә эшләп китәгез дә, әмма ләкин һигез постановка куйдыгыз бит. Һез эшләгән сак бармайм. Шундай кыска гына вакытта. Унан һуң бит инде һез эшләнәгез Милли яшьләр театрында. Менә хәзер һез эшләйһегез Татар Нур театрында. Исәнмесез? Исәнмесез. Һәм менә Һуңгы вакытта бит инде шәп-шәп спектакльләр куягыз. Хәзерге мәлдә нидә эш менән шөгыльләнеп атагыз? Әлеге вакытта Нур театры дигәне хәзер татарча сөйләшкә Баймак татарыбын дигән. Юк, әлеге вакытта мин каңгырып йөрим Сахиб Джамал Волжская менән. Тарихта беренче мусулман кызы театр сәхнәһенә баскан аяк. Ул әлбәттә беренче булган кешеләр әсәрендә сөсөндә күрәләр. Орыс әйтмәшләй, бар булган проклятияларда үзләренә алып, әмма ләкин юлды асты инде. Бер нәмәгә карамаса, аның әлбәттә тормышы еңелдән булманы. Ул актрисаның тарихы буенча шул инвалид йортында, психбольницада бөтөрдө инде. Димәк, әлбәттә, бөтәбез без тормыш, әмма ләкин ул үзенең эшенә тугры булып калуы выбор дигәндә хукландыра инде. Хукландыра.
Biz әлбиттә был театрда ала бирһә күрербез дигән өметтәбез. Сыгыр һәм әлбиттә Туташ дип атала ул. Зур рәхмәтемне белдерәм. Һезгә шулай итеп вакыт табып килгәнегез өчен. Һезгә эшегездә әлбиттә уңышлар теләйбез. Фатих сакырды дип килгәнегез өчен генә әйбез. Һезгә олы рәхмәтемне белдерәм. Кеше итеп килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Һезгә уңышлар теләйм. Һәм әлбиттә ошо студияны ямьләндергәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Бөтә тамашачылар менә мин хәзерге мәлдә бөтә хәбәрдәр укымадым, әмма ләкин күпме кеше шулай дип яздылар. Инде шәп кешене сакырган, калай һәйбәт эфир бара дип. Бөтәһе лә һезне ярата, тоя һәм әлбиттә ярдарлы башкарырга кирәк булсак. Зур рәхмәт һезгә килгәнегез өчен. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта Азат Надир булды. Яхан Шумулды. Һезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез безнең менән булганыгыз өчен һәм әлбиттә ошо вакытта һәр кисен ошо каналда һезне көтеп калабыз. Зур рәхмәт, һау булыгыз.